Din meselesi kattaulay bir. Kattaulu. Менә шул bütün кешегә Аллаһ Тәгалә бер дип яшәсә, минемчә тынычрак, әйбәтрәк булыр иде ул. Мен шул диннәр буталу ашарга. Изге Миколай Әтекәй, син миңа караганда да Аллаһ Тәгаләгә үзеңнең тормышыңны күбрәк багышлаган кеше. Сине шуңара күрә бүгенге көндә без изге дип атыйбыз. Минем сүзләрем җитмәсә, минем теләкләрем генә җитмәсә, син минем өчен Аллаһ Тәгаләдән сора дигән әйберләр әйтәсең бит менә. Шушы сүзләрне сөйлисең. Мин бик зур гөнаһлы бүгенге көндә. Мин гөнаһлы түгел дип әйтмим. Һәрберебез дә гөнаһлы. Менә шушылар аркылы бит барабыз инде без. Аллаһ Тәгалә. Ул беләсең ничек икән ул? Әнин исән чагында бүген берәй икән ул. Әнине югалткач килгәнчә икән. Менә күп кеше әйтә әнигез исән чагында, "Эй, син бәхетле, синең анаң исән" дигән әйберләрне кулак артыннан уздырып җибәрәсең. Күп әйберләр. Нәрсәле әни төшенчәсе минем өчен мин аны хәзер аңлый башладым. Мин аның хәзер күп аның бөтен әнә әйтәләр, аның бик матур ни дә бар бит. Ничә яшькә хәтле бала әни бу нәрсә, 10 яшьләр тирәсенә хәтле әни бу нәрсә, әни моны нишәтәләр, әни тегене нишәтәләр, әни менә бу хәзер кая бара, әни бу нишә дигел бала сорап бара. Аннар 14-15 яшькә җиткәч бала нәрсә дип әйтә башлый ди. Әни тик кенә тор, мин үзем беләм дип әйтә ди. Менә яшькә җиткәннән соң, әни син тик кенә утыр, нәрсә тыгылып утырасың инде, синең ашарың пешер, дигән кешкәч аннары гына үзләр әнинең яшенә җиткәч, әнине югалтканнан соң, әни дөрес әйткән икән дип әйтәләр. Звание Люциягә Татарстанның халык артисты званиесе алды да, мин әле Нижекамскида эшлим вакытта, мин авылга кайттым, ишеттеңме, ни? Люциягә звание биргәннәр. Тәмәни ишеттем. Аны ишетәсең дә нимә әйтәм, нәй? Безнең театр мәйтәм, Нижекамский театры ул бит мәйтәм, драм театрда түгел, экспериментальный театр фәлән төгән инде. Булдыклырактыр инде, булдыклы кешегә. Шулай итеп, даже мине дә чәнчеп алды. Ул менә рәхмәтле мин аңар, авыл туфраклары җиңел булсын. Ни булган авырлык китергән чакларым булса, кичерә күрсен. Но инде үзе безнең әни бер вакытта кул белән уйнамады, кул белән кыйнамады. Аның шундый әйтә торган иде ул, йөрәкләрнең бәгырьләренә үтә торган итеп тәмәкәледер инде. Менә шул сүз белән минем үземдә дә менә шул әйбер. Мин үземдә әнидән киреп калган әйбер, мин балаларымның берсенә бармак белән әсеткәнем юк. Мин сүз белән кирендерәм инде әнидән. Мин әнигә болай да 7нче класска хәтле ярып җөрдем бугай мин әнигә. Минем шуңа күрә теге тел байлыгы да, теге элеккеге заман кызыклыклары да шуннан киреп калгандыр. Элек бит телевизор фәлән юк. Әбиләрнең теге элеккеге заман сөйләшеп утырган кызык, хәзер анекдот дигән булабыз инде бу әйберләрне. Шул әйберләрдә хәзер миңа күп очракта дитә торгандыр, булыша торгандыр. Мин менә үзебезнең авылымны ничек кенә саклап калырга әйтеп йөрим инде, ничекләр генә саклап калырга әйтеп йөрим. Чөнки авылыбыз бүгенге көндә әкренләп кенә картая. Яратам үземнең авыл. Мин бер 10-15 көн авылга кайтмый торсам, уже миңа нәрсәдер җитми башлый. Мин шатлап катам үзебезнең авылыбыздан чыккан кайсы бер үземнең авылдашларыма да. Ничек түзеп була ул? Бәлки белмим, бәлки улыгая, бәлки без дә авырыксына башларбыз кайтып китеп йөрүләргә. Минем белән бер яшьлекләр бар бит анда. Минем авылымны яратам. Авыл халкымны яратам. Мине ике кулла баласы Анатолий Степанович Богатырев. Үзебезнең керәшен бит вакытта ул минем Минзәлә театрының директоры булып эшли. Инде ул минем спектакльләр уйнаган итеп. Мин ике кулла алыр идем. 130 сум белән алыр идем мин сине дип инде. Бүтән театрларда 100 тәңкә белән, бу 130 белән алам мин сине. Минзәләгә генә кил. Дип инде.
Шулай чакырган Анатолий Степанович. Менә мин аларга обязательно концертым вакытында менә Шамил Җумышка, аңар мин бер атап бар, аларга мин бер ни багышлаячакмын, анда бер сәйсен булса. Ул кешеләр минем гомеремдә мәңгелек җүннәс ут булып калды ул кешеләр. Мин бит все-таки вроде бы минем җырлаганны кеше яратадыр инде, шунда бер җыр бер концертта үземнең сольный концертымда да эшли алмый калдым инде, шуны да эшли алмаслык кеше идем менә инде соң дип үкенмәс өчен булса да бер үземнең шушы сольный концертымны эшлисем килә. Эстрадада мин өйрәндем Хәния Фәрхи белән җырды. Хәния Фәрхи белән мин бик зур сәхнәләргә чыктым. 6000 сәхнәләрдә выступать иттек без Хәния Фәрхи белән. Менә шул 6000 залны бер үзең тот әле син. Алар кирәк итә җырлап та син каласың сөйләп. Шушы 6000 кешене тотарга кирәк, алар анда 12 кеше чыгып басалар җырларга. Теге барабанчысы, уенчысы фәлән дигән шикелле. И шушы әйбер мине күп өйрәтте. И миндә хәзер багаж, эстрада багажы күп, зур. Но эстрадада көннән-көн үзгәреп бара. Концертымны куйсам да нәрсәдер белән шаккатырга җыенмыйм. Күбрәк, наверное, мин игътибар итәрмен элекке заман җырларына, үзебез җырлап үскән җырларга. Аларны кайчан гына җырласаң да барыбер алар онытылмыйлар аны, яшьләр дә ярата. Аның төяккә чапты дигән җырны җырлаучылар күп. Андыйларны алар җырларлар. Мин бу концертымны нәрсәдер кемгәдер нәрсәдер күрсәтер өчен түгел. Кемгәдер нәрсәдер өчен күрсәтер өчен түгел. Мин бары тик шәхсән үземне сынап карау өчен. Менә бөтен әйберем шушы ул. Мин күп әйберне эшләдем инде. Җырлап та халыкны тота алырмынмы икән дигән әйбер менә мине күбрәк. Ул әзрәк эгоистлыкка да керә торгандыр бәлкем. Бәлки малайда түгелдер. Но теге Марҗила абыйның матур сүзе бар иде. Иң начар дигән артистның да бер поклоннигы була ди торган иде. Шуның шикелле аның бит әле теге арттан купайтып торышлары бар. Алла матур җырлыйсың инде. Ни җырламыйсың син дип куючылар, дип әйтүчеләре дә бар бит. Концертлар вакытында булай алкышлап бул җавап нитәләр инде үзләре. Белгән җирне менә күрсәтер, әкренләп.